Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Машиналар арткан сайын кую урыннары кими. Административ кодекска кертелгән үзгәрешләр автомобиль номерлары базасын караучылар исемлеген киңәйтә. Бу проблеманы шишәргә ярдәм итәрме? Көтәргә яки мөстәкыйль рәвештә проблеманы шишу юлларын эзләргә. 64-нче комплекстагы Янтарн урамындагы юл буенча мэриядән җавап килде. Җиңү вальсы 2020 Никита Кайманов исемендәге кадет мәктәбендә бөек җиңүнең 75 еллыгына багышланган бию бәйгесе узды. Чараны Эльвина Андрова күреп кайтты. Өйгә якынрак булган сайын яхшырак. Шәһәрдәшләрнең күбесе машиналарын теләсә кая куеп калдыра. Бу исә шәһәрдәшләрдә канагатьсезлек уята. Әлеге проблема Чаллыда күптәннән бара, шулай да уңай якка үзгәрешләр сизелми. Әлеге мәсьәләне шишу юллары бармы? Лилия Гатина дәвам итә. Иртәнге сәгать 10:53 комплекста эш көне булуга карамастан газоннарда машиналар төзелгән. Бирдә яшәүчеләр кыш буе да шундый хәл иде ди. И с коляской неудобно проехать, и машины ездят постоянно. Вот когда проходишь, без разницы могут избить из-за этого. А как думаете, куда нужно ставить машины? В гаражи свои пусть покупают. Мы на машины деньги нашли, а именно вот на это не нашли. Машина йөртүчеләр исә моны ишек аларында урыннар җитмәү белән бәйли. Машиналар яшел газонда булырга тиеш түгел инде, аларның үзләренең урыны булырга тиеш. Куярга. Бу безвыходное положение, наверное. Стоянкалар битереп баралар. Хакы кыйммәт, шуңа куялардыр неге. Шулай да кайберәүләр теләгән очракта урын табып була дип саный. Машинаны мин куярга тырышам, һәр чакта да стоянкага. Ул акча түләүдә буламы? Әгәр дә түләү булса да, даже менә мин базарларга да барганда чакларым булаймы? Мин машинаны бер кашанда юлда калдырып кереп китмим. Постоянно хотя бы парковка бар, шунда булса да кертеп калдырам. Кышын газоннарда парковка оештыру ел сайын кабатлана дип уртаклашты шәһәрнең баш автоинспекторы Радик Кадиков. Әмма ЮХИДИ инспекторларның моның белән көрәшүгә хокуклары юк. Здесь уже занимается муниципальная служба, это административно-техническая инспекция, муниципальная полиция при исполкоме. Соответственно, я считаю, что работа на сегодняшний день налажена. Тот же самый народный инспектор, он по этой схеме работает. Автомобильне газоннарда, балалар спорт майданчыкларында, этләрне урамда йөртү урыннарында калдыру Россия Федерациясы законын бозу булып санала. Әлеге норманы бозган өчен автомобиль хуҗасы административ җаваплылыкка тартыла. Физик затка 2000-нән 3500 сумга кадәр, вазыйф затларга 5000-нән 20000 сумга кадәр, юридик затларга 50000-нән 100000 сумга кадәр штраф салына. Тик хокук бозучыны җәзага тарту кыен, чөнки шул ук АТИ белгечләре һәм муниципаль полиция ЮХИДИ мәгълүматлар базасына керә алмый. Ягъни автомобиль хуҗасына чыга алмый. Хәзер исә административ хокук бозулар кодексына төзәтмәләр эшләнгән. Ичке эшләр министрлыгына автомобильчеләр турында мәгълүматлар белән төбәк һәм муниципаль чиновниклар белән белешергә мөмкинлек бирә. Әлеге үзгәреш 2020 елның 12 мартыннан гамәлгә керә башлый. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Әлеге юл булмаячак. Калдагы яңалыклар чыгарылышының берсендә без 64-нче комплекстагы Янтарн урамы юллары торышы турында сюжет күрсәттек. Без шәһәрнең мәгълүмат сәясәте һәм җәмәгатьчелек белән элемтә идарәсенә мөрәҗәгать иттек, аңа рәсми җавап алдык. Идарә башлыгы 2020-2022 елларда шәһәр бюджетында әлеге автомобиль юлын төзүгә акча каралмаган дип җавап бирде. Мәсьәлә әлеге максатларга финанс бүлеп биргәндә каралачак. Әлеге халыкка сабырлык туплара һәм хәлдән чыгу юлын мөстәкыйль эзләргә туры киләчәк. Әгәр сезне берәр нинди проблема борчыса, шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шаймиев туган телләрне саклау проблемалары буенча даими комиссия төзергә тәкъдим итте. Республика президенты Рөстәм Миңнеханов эшче төркем яки комитет булдыруны хуплады. Эшне Татарстан дәүләт советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтовның җитәкләвен сорады. Минтимер Шаймиев исә аның кандидатурасын куәтләде һәм укытучылар гаиләсенә чыккан җаваплы, һәр кайда да яхшы эшләүче кеше булуын билгеләп узды.
9-нчы сыйныфны тәмамлаучы 1949 бала туган телдән имтихан тапшырырга теләй, аларның күпчелеге татар телен сайлаган. Бу хакта министрлар кабинетында брифингта Татарстан Республикасының премьер-министры урынбасары, мәгариф һәм фән министры Рафис Бурханов әйтте. Аның сүзләренчә, алдагы елларда 1400-1600 тирәсе бала татар теленнән имтихан тапшыра торган булган. Татарстан укучыларын үз теләге белән быел татар, чуаш, мари, удмур телләреннән сынау көтә. 100 кеше чуаш телен, берничә кеше удмур, мари телләрен тапшырачак. 9-нчы сыйныфлар өчен төп дәүләт имтиханнары быел 22 майда башланачак. Рус теле һәм математикадан 2 мәҗбүри имтихан оештырыла, тагын 2 имтиханны сайлап алачаклар. 1 апрельдән Чаллыда санитар-экологик 2 айлык башлана. Башкарма комитеты җитәкчесе вазифасын башкаручы Илья Зуев карары нигезендә шәһәрнең һәр районында төрле акциялар һәм штаблар булдырылачак. Атна сайын башкарма комитетта җыештыру буенча хисап тотачаклар, һәр оешмага да аерым территориялар беркетелгән. Апрель ахырында Чаллыда гомумшәһәр өмәсе узачак. Никита Кайманов исемендәге кадет мәктәбендә ел сайын үткәрелә торган традицион бал узды. Быел ул Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгына багышланды. Балда катнашучылар, җиңүчеләр һәм һәлак булганнар хөрмәтенә биюләр башкарды. Кадетлар, укытучылар, кунаклар барысы да бии. Мәктәптә бәйрәм атмосферасы. Һәркемдә үзенә күрә дулкынлану хисе бар, чөнки биегән өчен билге куела. Ни дисәң дә бу бәйге. Кадет булгач ул төрле эшләр белергә тиеш. Элек-электән каралган кадетлар төрле баллар үткәргәннәр. Без дә шуңа карап хәзер кадетларда менә шундый биюгә мәхәббәт уятабыз. Балда 49 пар катнашты. Аларның күбесе биергә 2 ай эчендә генә өйрәнгән. Көн саен репетицияләр һәм күлмәкләр сайлау күп көч таләп итте дип алалар. Биргә башлай өйрәндек, аннан соң күлмәк эзләү бик авыр булды. 2 күлмәк сайладым да, берсенә генә калдым инде. Элек мин бии белмидем, бүген хәзер өйрәндем, әйбәт чыга инде. Яшькә карап алты җиңүче билгеләнәчәк. Алар апрельдә узачак республика финал этабында катнаша. Татарстанның 15 кадет мәктәбе вәкилләре Чаллыда җиңүче исеменә ярышачак. Эльвина Андрова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Скидки до 50% на мебель с выставочной экспозиции только на всероссийской выставке «Мебель, деревообработка, станки и инструменты» с 11 по 14 марта в ВЦ «Экспокама». Минеральная вода лечебно-оздоровительной местности Тарханская. Дар родного края. Тарханская. Единственная лечебно-оздоровительная местность Республики Татарстан. Компания «Армада» предлагает суперакция на стальные и межкомнатные двери скидки до 5000 рублей. На теплицы монтаж в подарок. Компания «Армада». Телефон 366 39.